В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с мировой классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/ada. Көннәрдән бер көнне соры карт ишәк ия күл буенда тормышның сәерлекләре турында уйлап утыра иде. Кызганыч күренеш, өзәк үзгеч күренеш, котыш кош. Ишәк әле бер ягы, әле икенче ягы белән борыла һәм судагы чагылышына карый. Шулай дип уйлаган идем инде мин. Бу яктан да яхшырак түгел. Ни өчен? Ни сәбәпле? Моннан нинди нәтиҗәләр ясап була? Мин башымны кашыйм икән шаккатма. Башымда бит җилләр уйный кайчакта. Уйнасын әйдә җилләре. Ләкин мин бит такмакларны әйбәт кенә чыгарам. Хәерле иртә, ия, дип җырлый-җырлый күл янына Винни-Пух килде. Хәерле иртә, Винни-Пух. Әгәр дә ул гомумән хәерле булса, анысына мин шәхсән шикләнәм. Ничек хәлләр? Шәп түгел, бер ничек тә түгел шикелле. Нигә, нәрсә булды? Бер нидә, Винни-Пух, аптырыйсы юк. Һәркем дә булдыра алмый бит. Нәрсә булдыра алмый? Күңел ачарга, җырларга, биергә. Бик әйбәт, шәп. Әнә шундыйлар инде, дип ишәк биеп күрсәтте. Ой, койрыгыңа ни булды синең? Аның белән нәрсә булырга мөмкин инде? Юк бит ул. Ялгышмыйсыңмы? Койрык ул я бар, я бөтенләй юк. Монда ялгышу була алмый. Алайса нәрсә бар анда? Бер нидә. Булмас. Ишәк әйләнеп койрыгын карады һәм койрыгын тапмады. Син хаклы, диде ул. Мөгаен син аны кайдадыр калдыргансың, диде Винни-Пух. Юк, мөгаен аны кемдер урлаган. Хәер, аптырыйсы юк. Шулай буласы билгеле иде. Шундый көндә. Нинди көн соң бүген? Җомга, минем туган көнем. Бүгенме? Хәер, кемгә кирәк инде ул? Синең туган көнең? Синең туган көнең? Әйе, күрмисеңме әллә? Бүләкләр, туган көн бәлеше, шикәрле мук җиләге, башкасы, күрмисеңме әллә? Юк, мин дә күрмим, шаяру бу, ха-ха. Ләкин мин зорламыйм. Игътибар итмә миңа, Винни-Пух. Туган көнемдә үзем бәхетсез булуда җиткән инде. Бүтәннәр дә күңелсезләнсә... Шунда гына тор, бер кая китмә. Мин хәзер. Винни-Пух ашыгып төймә борын янына йөгерде. Ул Винни-Пухның йорты янында тора иде. Саумы, Винни, диде аңа төймә борын. Саумы, төймә борын, син нишлисең монда? Шалтыратырга телим, узып бара идем дә. Әйдә булышам, кая әле? Винни-Пух үз өенә шалтыратты. Үзе сөйләде. Начар хәбәр бар, төймә борын, ишәкнең койрыгы югалган. Кем югалган? Койрык. Аның бүген туган көне. Нигә ачмыйлар? Ул һаман шалтыратты. Шундый хәл менә, ни койрык, ни бүләк. Нәрсә, йоклыйлармы әллә инде? Ой, бу синең йортың бит, дип исенә төшерде төймә борын. Дөрес, алайса керик, дип ишекне ачты Винни-Пух. Ул өй буйлап нәрсәдер эзли башлады. Башта ятак астыннан эзләде, аннары өстәлдән, өстәл эченнән. Ниһаять, иң өске тартмадан ул бер савыт алды. Менә, мин аңа бер чүлмәк бал бүләк итәм. Ул аның күңеленә бик хуш килер. Пух, ярыймы, мин дә аны бүләк итәм. Икебездән дип әйтербез. Юк, икебездән дияргә җитмәс. Алайса мин шар бүләк итәм, дип шатланды төймә борын. Миндә тагын берәү калды. Яшел, хәтерлисеңме? Шар? Менә ул ярый. Шар белән теләсәң кемне юатып була. Алып кил тизрәк, дип ризалашты Винни-Пух. Төймә борын өенә шар алырга китте. Винни-Пух бер чүлмәк балын алды һәм ишәк янына юл тотты. Юлда ул тагын такмаклар уйлап чыгарды.
Иң шәп бүләк минемчә ул бал. Моны ишәк тә бик тиз аңлар. Аз гына дисәң, бер кашык бирсәң, бәйрәмгә ям була. Тулы бер чүлмәк шәбрәк тагы да. Винни-Пух ишәкнең туган көненә шулай җырлый барды. Үзе кайвакыт туктап чүлмәктәге балны ялап та алды. Җирдә бар әйбер я юк, я бар. Ләкин алай түгел, кызык әйбер бар. Ә бал аңлашылмый китә исләрем. Сизмәссең дә ул балның беткәнен. Шулай җырлый чүлмәкне ялый Винни-Пух чүлмәктәге балны ашап бетерде. Үзе дә сизми калды. Так, кая бара идем әле мин, ә? Менә бу чүлмәк, ул кемгә кирәк? Бер кем дә урламый аны. Шуңа да буш чүлмәкләрнең бәяләре югары. Кайгыларың уйламасаң, җырлап биеп туй алмасаң, бәхет үзе кирип тулыр күңелләрең түренә. Әгәр сиңа яки аңа барыбер кемгә булса да, ләкин миңа түгел, эләксә балсыз бер чүлмәк туган көндә. Ул вакыт Төймәборын өенә кайтып җитте. Шарны алды һәм кире күлгә таба йөгерде. Винни-Пухның җыры кинәт туктады. Аның каршысында ябалак өе тора иде. Үй тактасында хаталар белән «Прошу подергать и ждать ответа» дип язылган. Ә ишектә «Прошу стучать, если не отвечают, сова» дигән сүзләр язылган. Винни-Пух аягы белән ишеккә типте. Ябалак, аш, аю килде. Саумы, Винни-Пух? Нинди хәбәрләр? Хәбәрләр күңелсез, ишәкнең койрыгы югалган, диде Винни-Пух авыр сулап. Бик кайгыра ул, җитмәсә бүген аның туган көне дә. Беләсеңме, дип сөйли башлады сакау ябалак. Койрык башка көнне югалса сизелмәс иде. Ә монда ябалак, аны ничектер юатырга кирәк. Ә син бер чарасын таптыңмы? Әйе, мин аңа файдалы чүлмәк бүләк итәм. Шушымы? Әйе, беләсеңме, мин... Ябалак аның сүзен бүлде һәм чүлмәкне тартып алды. Монда кайчанды бал тотканнар ахыры. Анда теләсә нәрсә тотып була. Бик файдалы әйбер ул. Чүлмәккә син «Котлыйм, Пух» дип язсаң иде. Шул гынамы? Былай язарга кирәк. Туган көнең белән котлыйм, шәхси тормышта бәхетләр телим. Шәп, шулай язалайса. Ләкин «Пух» дип язарга онытма. Ә син үзең яза белмисеңме? Белүем беләм, тик дөрес яза белмим мин. Юк, монда бөтен сүзләр дә сыймый. Чүлмәк бик кечкенә. Син аны былай гына әйт, тел белән, диде ябалак һәм өйгә кереп китәргә җыенды. Ләкин Пух аны туктатты һәм тел белән әйтә белмим мин. Беләсең ич, минем башта җилләр уйный. Узын сүзләр кәефемне генә боза. Ярый, бе, дип ризалашты ябалак һәм чүлмәккә котлау сүзләре язды. Ә Төймәборын һаман да йөгерә иде. Ул бүләкне беренче булып бирергә бик ашыкты. Янәсе ишәкнең туган көне икәнен үзе исенә төшергән. Ул ишәкнең ничек шатланасын күз алдына китерде һәм шул кадәр хыялланды. Хәтта аяк астына да карамады. Кинәт ул сөртенде һәм шар өстенә егылды. Шар шартлады. Кызык, нәрсә шартлады ул шулай? Мин генә андый тавыш чыгара алмыйм бит инде, дип гаҗәпсенде Төймәборын. Бик тә кызык. Ә кая китте икән минем шарым? Кызык. Бу чүпрәк кисәге каян килгән? Ой, әни, дип кычкырды Төймәборын һәм елап җибәрде. Бу чүпрәк кисәге аның шары иде. Ябалакның йорты түбәсендә сәер аркан үлнеп тора иде. Винни-Пух шуңа күрсәтеп, «Карале, каян килде бу сиңа? Ул миңа кемнедер хәтерләтә. Кайдадыр күрдем инде мин аны. Кайда икәнен хәтерләмим генә. Очраклы рәвештә күрдем мин аны», дип аңлатты ябалак. «Мин урманда йөрий идем. Күрәм, аркан эленгән. Куакта». «Куакта?» «Әйе, куакта, чәнечкә. Сәламәт бул. Нәрсә, сөйли башлаганда төшкердең син?» Ябалак бик гаҗәпсенде. «Мин төшкермәдем». «Юк, төшкердең. Ябалак, гафу ит, сүзеңне бүлдем. Ә син мине гафу ит, мин төшкермәдем».
Төшкергәнеңне сизми калырга мөмкин түгел бит инде, диде ябалак ачуланып, һәм өенә кереп китте. Беркем дә төшкермәсә, мин дә төшкерде димәс идем, диде Пух аптырап. Аркан турында әйтеп бетермәдең. Ябалак кире чыкты. Соң аркан инде. Мин дә уйладым. Бәлки анда кемдер яши дә. Шалтыраттым, беркем дә дәшми. Менә тагын төшкердең, сәламәт бул. Тагын шалтыраттым, сәламәт бул. Тагын шалтыраттым, сәламәт бул. Аннары бик каты шалтыраттым, диде ябалак һәм төшкерде. Ул арканны каты тартты һәм ул өзелде. Өзелде, дип күңеле төште Винни-Пухның. Кызганыч, кемгәдер ул бик кирәк иде. Ул аңа бик ияләнгән иде. Әгәр син бу арканны ишәкнең туган көненә бүләк итсәң, ул бик бәхетле булыр иде. Төймәборын бик күңелсезләнеп ишәк янына килде. Хәерле иртә, я, диде ул моңаеп. Хәерле иртә, Төймәборын. Анысына мин шәхсән шикләнәм. Хәер, бу әһәмиятле түгел. Котлыйм сине туган көнең белән. Нәрсә дидең син? Кабатла әле, дип җанланды ишәк, һәм Төймәборыннан сүзләрен тагын кабатлаттырды. Кемне котлыйсың, минеме? Әйе, мин сиңа бүләк алып килдем. Бүләк? Миңа? Димәк, минем чын туган көнем? Рәхмәт, Төймәборын, син чын дус, кайберәүләр түгел инде. Ә нинди бүләк? Шар, һава шары. Ләкин беләсеңме, мин йөгердем, минем аны тизрәк алып киләсем килде, һәм мин йыгылдым. Кызганыч, имгәнмәдеңме? Мин юк, ә менә шар, ул шартлады. Минем шарым? Әйе, менә ул, диде Төймәборын. Ишәккә шартлаган шарны бирде һәм тагын елап җибәрде. Котлыйм сине. Ишәк бик күңелсезләнде. Гафу итегез, минем беләсем килә. Ул шар булганда нинди төстә иде? Яшел. Яшел, минем яраткан төсем. Ә нинди зурлыкта? Минем кадәр диярлек. Менә бит, синең кадәр. Минем яраткан зурлыкта. Кинәт куаклар арасында тавыш ишетелде. Бу Винни-Пух иде. Пухның кулларында чүлмәк иде. Ул кычкырып, «Котлыйм туган көнең белән, бәхет телим тормышыңда, Пух!» дип җырлады һәм ишәккә чүлмәген сузды. «Рәхмәт!» диде ишәк. «Мине бәхетле иттеләр инде. Минем бер бүләгем бар инде», дип ул шарын күрсәтте. «Бу бик файдалы бүләк. Монда җаның теләгән әйберне салырга була. Бәлки, анда минем шарымны салып буладыр. Юк, шарлар мондый чүлмәккә сыймый. Алар артык зур. Ул башка шарлар сыймый, ә минеке сыя». Ишәк чүлмәккә шарын салды. Аннары кире алды. Барысы да сөенделәр. «Чыга, һәм керә дә. Мин нәкъ сиңа кирәк чүлмәкне бүләк иттем», дип шатланды Пух. «Монда минем шарымны да салырга була», дип кушылды аңа Төймәборын. Дуслар бергә җырладылар. «Сөендерик без яны, бүләк итеп чүлмәк. Юк, шар. Туган көндә мин дә шундый фикердә». Кинәт кемнеңдер төшкергәне ишетелде. Бу ябалак иде. «Котлыйм сине, ия, бүген туган көнең дип ишеттем, дөресме?» «Дөрес. Кадерле ия, шушы шатлыклы көндә мин сиңа бөтенләйгә, ягъни бушка, кечкенә генә, ләкин бик файдалы бүләк бирергә булдым», диде ябалак. Һәм кесәсеннән арканны чыгарды. Аңа зәңгәр бант бәйләнгән иде. Винни-Пух арканны ишәккә бәйләп карады. Бу чыннан да ишәкнең югалган койрыгы иде. Ябалак моңа бик гаҗәпләнде. «Нәрсә? Ничек инде? Мин кыек бүләк иттем», диде. Һәм дуслар барысы да бик озак көлделәр. Аннары бергәләп җыр җырладылар. «Нинди әйбәт, нинди рәхәт, шатлык тула күңелемә. Койрыкны да табып була дусларың туган көненә. Мин дә шул ук фикердә. Әйдә әле, өйрәник без дуслар кадерен белергә.
Җырлап, биеп, уйнап, көлеп, бергә яшик без гомергә. Мин дә шул ук фикердә. Интересно, правда? Сейчас предлагаю вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/ada. Также подписывайтесь на наши соцсети. Мы есть ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше встретимся на следующей неделе. Соболас!